Xayrlı gün balalar. Keyifleriniz nişik? Әйбәт. Бик яхшы дусларым. Бүген сезгә килгәндә, миңа җылы яктан кайткан кошлар хат алып килделәр. Әйдәгез әле без аны сезнең белән укып алыйк. Нәрсәләр язылды икән анда? Сезнең дә беләсегез киләме? Хәзер без сезнең белән укыйбыз. Сез әзерме? Укыйбыз. Мин алкаларда ут булып янам. Су буйларында, юлда мин ятам. Төсемне һәм формамны үзгәртәм. Төзелеш эшенә дә ярыйм. Мин вак булам, учка сыярлы. Авыр, эре булам, күтәрә алмаслык. Дусларым, нәрсә икән бу? Таш, Сüleyman, әлбәттә таш. Әфәрин. Әфәрин, дусларым. Алайса, біз бүген сезнең белән ташлар турында сөйләшербез. Таш ул каты мәддә. Дусларым, сез ташларны кайларда күргәнегез бар? Сөйләп китегез әле. Сüleyman, Турцияда, океаннарда, тагы да, Казанда, тагы. Кайсы җирләрдә? Урманнарда, бийек тауларда, хәтта шүлләр өстендә дә табып була ташларны. Шулай бит? Арчада. Арчада да. Мин сезгә эзләнүчеләр булырга тәкъдим итәм. Без сезнең белән ул ташларның нинди булуын тикшерербез. Дусларым, диңгез ничек итеп шаулый? Әйдәгез әле күрсәтеп алыйк әле. Менә шулай итеп диңгез шаулый. Хәзер инде мин сезгә планшеттагы фотоларны күрсәтеп алам. Сез әзерме? Әйдәгез, карыйбыз. Менә инде безнең диңгез ташлары. Алар шома булалар. Түгәрәк һәм дә инде овал формада булырга мөмкиннәр. Хәзер мин сезгә иң катлаулы диңгез ташын күрсәтәм. Менә ул, дуслар, бу нинди таш? Энҗе. Әлбәттә шулай. Күрәсезме, ул нинди нәни, ап-ак төстә, бик матур. Шулай бит? Күп еллар элек энҗе ташларын Фарси култыгында Аравия диңгезендә тапканнар. Аның өчен махсус кешеләр дә булган. Аларны суга чумучылар дип атаганнар. Шул кешеләр инде үзләренең билләрен бау белән бәйләп суга чумганнар. Диңгез төбендә раковина табып, буендагы капчыкка җыеп барганнар. Һава бетә башлагач, бауны тартканнар. Көймәдә утырган кеше аларны үскә тартып чыгарган. Дусларым, инде бу фотода нинди ташлар? Елга ташлары. Дусларым, әйтеп үтегез әле, елга ташлары диңгез ташыннан нәрсә белән аерылып тора? Диңгез ташы нинди ул, Зиннур? Шома. Әфәрин. Сüleyman, елга ташлары нинди була? Катыршы. Әлбәттә шулай, дусларым. Инде ташлар алар нәрсә өчен безгә кирәк? Юлларны төзегәндә, метроларны бизәгәндә, бит. Шулаймы, килешәсезме? Бик яхшы. Хәзер мин сезне бик матур һәм кызыклы таш белән таныштырып үтәсем килә. Аның исеме гранит. Гранит вак орлыклардан торган кебек. Аннан һәйкәлләрнең нигезләрен төзиләр. Шулай ук төзелештә мәрмәрдә кулланыла. Балалар, шулай ук бик кыйммәтле ташлар да була. Алар хатын-кыз бизәнү әйберләренә алка, балдак, беләзеккә куела. Бүген без сезнең белән ташларны буярбыз. Инде ахырда буяган ташларны сез миңа атап чыгарсыз. Килештекме? Сез әзерме? Алайса, башлыйбыз.
Афәрин, дусларым, менә без сезнең белән нинди матур ташларны буяп куйдык, шулай бит? Ошадымы сезгә буярга? Ә хәзер инде без сезнең белән аларны атап чыгыйк. Бу нинди таш? Изумруд. Монысы? Рубин. Монысы? Сапфир. Монысы? Инҗе, матур, аппак инҗе. Монысы? Йылга ташлары, әлбәттә шулай. Монысы? Аметист. Ә инде монысы? Гранит. Афәрин, дусларым. Дуслар, безнең табигатыбыз бик бай һәм дә инде ул матур. Әйдәгез әле аның матурлыгын күрә белеп яшик. Шуның белән безнең тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.